Сәлем достым. Син матрешканың нәрсә икәнен беләсеңме? Ачык төсләргә буялган агач курчак. Эчендә сюрпризы да бар. Ниндиме? Мастер-класс ахырында сөйләрмен. Әлегә ак кагаз бите, кара маркер ал да матрешкабызның түгәрәк битен яса. Шәп. Хәзер курчакның гәүдәсен ясап чыгабыз. Пөхтә эшләргә тырыш. Матрешка русларның танылган уенчыгы. Аны Россия империясында 1900 елда уйлап тапканнар. Бу хәл ничек булганмы? Хәзер сөйлим. Әлегә курчагыбызның яулыгында түйін ясап куй. Һәм аны түгәрәкләр белән бизе. Рәсем бик матур чыга. Хәзер матрешканың аяклары урынына аска катын ясап куй. Менә шулай. Аяклары булды, кулларын да ясыйк. Алар матрешканың эше турысында булыр. Башта күлмәк җиңнәре, аннары нәзек кенә бармаклар ясыйбыз. Курчагыбызның кулларына матур чәчәк бәйләмендә тоттырыйк. Менә шулай. Шәп. Күлмәк итәген дулкынлы сызыклар һәм түгәрәкләр белән бизәп алабыз. Гадәттә матрешканың киемнәрен җиләкләр, яфраклар һәм җиләк җимешләр белән бизиләр. Кара, ничек матур килеп чыга. Сылукайыбызның битен нишләтәбез соң? Башта кыска сызыклар белән чәчен, аннары зур түгәрәк күзләрен һәм куе кирпекләрен ясыйбыз. Хәзер күз каралар һәм авызы чираты. Тагын 2 түгәрәк ясыйбыз. Бу бит алмалары. Матрешкабыз җанланып китте. Ул ни өчен елмаямы? Чөнки күктә кояш балкый. Әйдә, аны да ясыйк. Кояш нурлары рәсеме безгә тагын да ям өстәде. Хәзер без, дустым, ачык кызгылт сары карандаш алабыз да битен буйыбыз. Аннан битен сары төскә, чәчләрен кызгылт көрән төскә керт. Син чын рәссамнар кебек ясыйсың. Менә шулай. Хәзер кызгылт карандаш белән матрешканың яулыгын буйыбыз. Түгәрәкләрен дә йөртеп чыгарга онытма. Беләсеңме, дустым, галимнәр әле һаманда матрешканың ничек барлыкка килгәнен белмиләр. Чөнки андый уенчыклар Япониядә дә, Һиндстанда да бар. Менә беренче матрешканы ясаган рус остасы үзенең уенчыгында бары рус бизәкләрен генә кулланганын сөйләгән. Менә сиңа табышмак. Курчагыбызның яулыгы иң матуры булсын әле. Шуңа аны тагын бер кат буяп чыгабыз. Тик бу юлы карандашның төсе караңгырак булырга тиеш. Матрешканы, дустым, юкәдән ясыйлар. Чөнки киптергән чагында ул ярылмый һәм шума агач өстлеккә бизәк төшерү өчен дә җиңел. Рәсем ясалгач, өстен лак белән каплыйлар. Моны уенчыкның бизәкләре кырылып бетмәсен өчен эшлиләр. Ах, нинди матур төс бу күк төсе. Аның белән матрешканың күлмәген буйыбыз. Тик бизәкләрен калдырабыз. Бик матур. Шунсы кызык. Матрешка үзендә сер саклый. Аның ичендә төрле бизәкләр белән бизәлгән башка курчаклар яшерелгән. Бар да бик гади. Курчакның өскелешен салдырып аласың да, иченнән шундый ук формадагы кечерәк курчак чыга. Матрешкаларны иң кичкенә курчак килеп чыкканчыга кадәр ачабыз. Ансын агач кисәгеннән уеп ясыйлар. Менә шул рәвешле бер матрешка бизәкле курчаклар төркеменә әйләнә дә куя. Кара сызыкларның тышына чыкмаска тырыш. Алай матуррак булачак. Матрешка кулларындагы чәчәк бәйләмен яшелгә буйыбыз. Шул ук төс белән күлмәгендәге түгәрәкләрне һәм дулкынлы сызыкны буяп алабыз. Бигрәк ачык төсле матрешка. Яулыгындагы түгәрәкләрне дә яшел итәбезме? Юк, моның өчен без сары карандаш алабыз һәм һәр бизәкне бик пөхтә итеп буяп чыгабыз. Афәрин, дустым. Сары белән кояшны да буярга онытма. Шул ук төс белән кулларны һәм бәйләмдәге берничә чәчәкне дә буярга була. Башка чәчәкләрне мин кызылга буйым. Син яраткан төсеңә буя. Чәчләрен дә буярга онытмыйбыз. Булды, дустым. Матрешкабыз әзер. Мин синең белән сау булашам, дустым. Күрешербез.